Исәнмесез? Сезне Иске шәһәр татарлары мәдәният һәм ярдәмләшү оешмасының эшчәнлеге белән таныштырасым килә. Татар халкының тарихи бишеге булган Татарстан тышында яшәүче татарның киләчәге татар мәдәнияте оешмаларының кулында. Башка сүз белән әйткәндә, бу оешмаларның эшчәнлегенә бәйле. Чөнки үз халкының мәдәнияте белән таныштыру, ул үз барлыгыңны күрсәтү, ягъни татарның яшәвен аңлата. Аннары халыкара дуслыкны ныгыта. Иске шәһәр татарлары мәдәният һәм ярдәмләшү оешмасы 1992 елны корыла. Коручылары Иске шәһәрнең Чифтәләр районындагы Османия авылыннан, халык телендә Кырык-Һөек буларак та билгеле. Бу авылга 19 йөзелнең соңында хәзерге Татарстанның көньяк-көнчыгыш һәм Оренбург якларыннан күчеп килгән татарлар нигез сала. Менә 125 ел дәвамында Иске шәһәр татарлары «Мин татармын» дип яши. Туган телебезнең, гореф-гадәтләребезне яшәтү өчен тырыша. Мәсәлән, 1943 елны Гаяз Исхаки Османияга сәяхәт итә һәм авылның татарга хас төзелешен, каралты курасын, кешеләре хакында тасвирлап яза. Көндәлек язмасында әһәмиятле булганы да һәммәсе татарча сөйли диюе. Бүген дә моны әйтеп була. Иске шәһәр татарлары туган телебезне яхшы дәрәҗәдә белә. Үткән елны Иске шәһәрдә Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан үткәрелгән татарча диктант нәтиҗәләре моны дәлилли. Иске шәһәр татарлары яшь буынга туган телебезне тапшыру буенча эшчәнлектә алып бара. Оешманың түләүсез татар теле курслары бар. Шулай ук оешманың Иске шәһәрдә мәдәният йорты бар. Ул 2013 елны Иске шәһәр Төрки дөньясы мәдәният башкаласы буларак игълан ителгән елны ачыла. Ачылышын президентыбыз Рустам Нургалиевич ясый. Татарстаннан 250 кеше килә. Зурлап Сабан туен үткәрәләр. Җирле халык татар биюләре һәм җырлары аша татар белән таныша. Мәдәният йорты бүген дә кунакларны Татарстан һәм татар мәдәнияте белән таныштыруын дәвам итә. Милләттәшләребез өчен очрашу урыны булып тора. Иске шәһәрлеләрнең тагын бер матур гадәте, төрки татарга хас булган үзенчәлеген яшәтүләрен әйтеп китәсем килә. Ул җәен бәйрәмнәрдә авылга кайту. Туган-тумача, дус-иш бер өстәл артында җыела. Өстәлләрендә һәр вакыт милли ризыкларыбыз була. Аеруча пәрәмәч, алар аны ачык авыз дип әйтәләр, була. Менә шулай Иске шәһәр татарлары чит илдә көнкүреше белән татарлыкны яшәтә. Үткәргән чаралары белән җирле халыкны татар мәдәнияте белән таныштыра. Һәм безгә, яңа килгән татарларга үрнәк булып тора. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Укмашкан чәкчәктәй бергә булыйк, бердәм булыйк.